С 1 по 5 класс учился в средней школе родного села. В 2011 году переехал в деревню Гарибашево, где получил среднее неполное образование. В Башкирском северо-западном сельскохозяйственном колледже получил профессию тракториста-машиниста. Денис был спортсменом, занимался армрестлингом, гиревым спортом и борьбой кряж. В 2016 году призван в ряды вооруженных сил Российской Федерации, военным комиссариатом Татышлинского района Республики Башкортостан. Служил в мотострелковых войсках в городе Оренбург. До 2017 года служил по контракту в тех же войсках. По велению сердца в октябре 2022 года он стал участником специальной военной операции на Украине. Он сражался как истинный патриот, мужественно приняв смертельный бой. Слово предоставляется главе администрации Татышлинского района Шейхисламову Фануру Рафисовичу. Уважаемые участники митинга, сегодня очередной раз в нашем районе горе. Мы провожаем последний путь нашего Дениса. Сложная была жизнь у Дениса, но он настоящий герой для нас. Он по воле своего сердца, по воле своего воспитания встал на защиту нас с вами, нашей великой Родины. Уважаемая Зефина Авхатовна, уважаемые близкие Дениса, сегодня никакие слова не восполнит горечь этой утраты. Но Денис для нас останется героем, настоящим патриотом. Мы всегда будем помнить о нем. Выражаю глубокие соболезнования от себя лично, от имени администрации района, от имени татышлинцев. Пусть земля будет пухом. Бахил был Денис. Слово предоставляется главе сельского поселения Шулгановский сельсовет Бадритиновой Энже Рафиловне. Hurmatly cemaat, bugün Denis'e türlü yaqtan uzatırga jiluşçular. Bizning Garifullim Denis Шулган орта мектебинде укырга келгенден башлап biz аның белән танышбыз. Менә бүген аны узатырга дип Гарабаш авылыннан келгәннәр классташлары. Шулган орта мектебин бергә тәмамлаган, 9 еллык мектебин бергә тәмамлаганнар. Денисның инде балачак һәм яшьлек еллары шушы Гарабаш һәм Шулган авылы белән бәйле. Без аның бер вакытта да тәртип бузганында күрмәдек, йөзе бузык чагында күрмәдек. Менә минем хәтеремдә һәм иптәшләренең, авылдашларының хәтерендә ул һәр вакытта ачык йөзле, елмаеп, һәр вакытта әллә каян танып, әллә каян эндәшеп, матур итеп, менә шушы фотосында кебек елмаеп килеп торган кебек инде. Һәр вакытта бүтән кешегә бары тик яхшы йөз күрсәтеп, яхшылык эшләп кенә безнең Гарабаш һәм Шулган авылы халкында ул бары тик шушындай шушылай гына безнең исебездә калачак, калыр. Денис инде мәктәп тормышында да, укыган чагында һәм соңрак инде мәктәпне тәмамлагач, армиядан кайткач, соңгы көннәрендә инде ул Шулган авылында яшәде. Башта Гарабаш авылында, Шулган авылында спорт ярышларында бик актив катнашты. Авыл советы өчен нинди генә булса да ярышларга бер вакытта да мин бара алмыйм, юк димәде, һәр вакыт риза булып барды. Спорт ярышыннан кайткач та әйтеп куя инде, инде памин икенче вакытта да онытмагыз, индәшегез, мин барам, әзермен дип. Денис, менә шушындай Зефина инде сезнең барлык туганнарыгызның опалары, абыйлары, барлык кайгызны Шулган авыл советы администрациясы исеменнән, үземнең исемнән улы кайгызны уртаклашам. Зефина, чынлап та инде Денис белән горурлана аласыз. Менә ул үз теләге белән илебезне сакларга, безнең тынычлыгыбызны саклар өчен үзе теләп киткән икән. Бу чынлап та үзе зур бер горурлык. Сез шундый ул тәрбияләгәнсез. Рәхмәт сезгә. Денискә инде без аны бер вакытта да онытмабыз. Денис, караңгы күрләрең якты булсын.
Тор каберләрен киң булсын, хуш бәхил бул. Слово предоставляется председателю Совета ветеранов Тетышлинского района Макзумову Анасу Фатхиевичу. Hürmetli cemaat, menda ko'p kishi jiyilgan. Rahmat barig'izga da mana shulay bizning soldatni uzoqtirga kelganingiz uchun. Nishlising endi turmushni to'xtatib bo'lmay. Alegina Buyuk Vatan so'g'ishida qatnashuvchilarning so'nggi yo'lga uzatgandik. Ularning yoshlari har birisining 90dan uzgan edi, 100ga yozgan edi endi. Amina yoshgina yigitni so'nggi yo'lga uzatib bigrekda ağır. Anın ətislərine, əninlərine, tuğanlarına, ağıl xalqına, kürsülərine, yaşayan bir kişilərine sizin qaygığınızla ortaqlaşabız. Bütün rayonun veteranlar Sovetı isimindən. Barığızға da tanışlıq versin. Əydin İskender şeytəsi kiləyində. Turmuşu şulay bulğandır indi mərhumның. Tanış yıqlasın, ağır torqları jеңil bulsun, qorangurları yaptığılsın. Min sorayım indi barığızdan da biz diniz üçün her birimizde hayır Fatiha dağına bulayıq. Şulay bulğandağına biz anın arasına kiribiz. Anın etileri, anileri, tuğanları arasına kiribiz. Bir vakitte da unutmayıq. Rahmet. Слово предоставляется первой учительнице Дениса Гарифуллина Хазиповой Айселу Мударисовне. Hürmetli rayondaşlar, мен Денис'in birinci okutuşusu bulam. Мен аны Яң Кайпан мәктәбендә 1 класстан 4 класска чаклы 2005-2009 елларда укыттым. Денис инде ул Фәнис Хусайнов белән бер класста укыдылар. Менә әле дә ышанасым килмәй. Икенче укучымны шулай соңгы юлга узатуыма. Денис мин укыткан шакларда Яңа Кайпан авылында балалар бакчасы булмаса да Денис 1 класска килгәндә үк бөтен хәрефне танып, укырга белеп килгән иде. Математика фәннәрен алга куеп, ныклап үзләштерде. Физкультура, спорт белән шөгыльләнергә бик ярата иде. Бу класста 7 малай, бер кыз укыдылар. Гел малайлар гына булса да, малайлар инде шукта булдылар, ләкин шук булсалар да бер-берсен кәмсетү класста булмады. Әле дә исемдә 1 класска кергәндә Денис килгәч, әйдәгез малайлар, siz Rusça biləsizmi? Әйдәгез Rusça сөйләшәбез дип, менә шулай малайларын, классташларын Rusça сөйләшергә өндәде. Бу класста малайлар барысы да ачык йөзле, гел елмайып торулары белән игътибарны үзләренә җәлеп итеп тордылар. Әкият дөньясында яшәделәр. Кыш бабайга ышаналар иде. Шуңа мин алар белән бик күңелле эшләдем. Үземнең үз балаларым кебек булдылар. Шуңа ул укытучы буларак үзеңнең укучыларың турында мондый хәбәрне ишетү бик нык авыр. Алар минем өчен узак яшәрлек кешеләр. Зифина па, Альмира, Луиза, Алмаз, барлык туганнарының кайгысын уртаклашам. Денис, караңгы гүрләрең якты, урының оҗмакта булсын, тыныч йокла, бәхил бул. Денис навсегда останется для нас всех высоким примером отваги и героизма. Светлая, благодарная память бойцу, до последней минуты защищавшему безопасность своего народа и Отечества.